Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Озан үзәгендә атыш. Состояние одного пациента оценивается как крайне тяжелое, второго как тяжелое. Бу нәрсә? 90-нчы елларга кире кайтумы, әллә очраклы вакыйгамы? Айзат Шаймарданов өйрәнде. Чит илләргә сәяхәт итәргә телисең икән, бурычларыңны түлә. Һәрбер кешегә исенә төшерү була бит инде ул. Түләүләре булса, әҗәтләре булса, менә минем әҗәтләрем юк, Аллага шөкер. Татарстан приставларының бурычларга бәйле мәгълүмати акциясе турында Рания Абдрахманова. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан парламент эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Татарстанда бик тә абруйлы, тырыш хезмәтчән халкыбыз яши. Дәүләт Советы рәисе белән журналистлар очрашуында Фәйрүзә Мәҗитова да булды. Билен кысып буган диләр. Служу России. Казанда күпме лейтенант чыгарылды. Алия Хайретдинова белеште. Төнизлиләр, көнизлиләр тигәлегә эзенә төшә алмадылар. Бүген Казанда перехват планы игълан ителгән иде. Кичә 2 кешегә пистолет белән һөҗүм иткән кешене табу өчен. Атыш Казанның нәкъ үзәгендә булды. Билгесез ир-ат 2 кешегә пистолеттан ут ача. Пуля берсенең башына эләгә, икенчесенең эченә. Хәзер алар реанимациядә. Җинаять эше ачылган. Соңгы вакытта мондай вакыйгалар ешайды. Чаллы, Әлмәт, Ульяновскида ни өчен кеше гомеренә һөҗүм итүләр арта. Айзат Шаймарданов. Кичәнге фаҗигале вакыйга Казанның нәкъ үзәгендә менә шушы университет һәм Островский киселешендәге чатта була. Полиция версиясе буенча 45 яшьлек ир-ат шушы кафе янында машинасын калдыра һәм күрше бинадагы ломбардка керә. Аннан 47 яшьлек дусты белән чыга һәм кире машинасына утырганнан соң аларга пистолет тоткан ир-ат яннарына килә һәм шуннан соң низаг башлана. Урамдагы видео күзәтү камераларынан күренгәнчә, билгесез ир-ат букчасыннан пистолет ала, машинадан чыккан зыян күрүче аны туктатырга тырышканда аңа пистолет белән ата. Дусты да ярдәм итмәкче була, ләкин пуля аның ишенә эләгә. Кто вообще стрелял, вообще что было? Мужчина подошел к машине сразу с пистолетом и выстрелил прямо в этого водителя. Зыян күрүчеләрнең икесе дә Казанның 7-нче хастаханәсендә. После проведения оперативных лечения. Зыян күрүчеләр реанимация бүлегендә хәзерге вакытта берсенең хәле аеруча авыр, икенчесе дә авыр дип бәяләнә. Хәзер полиция тикшерү эше алып бара. Казанда перехват планы игълан ителгән, җинаятьчеләрне эзлиләр. Аның кем икәне инде билгеле. Күзәтү хезмәтләре көчәйтелгән режимда эшли. Шәһәр халкына да өмет итәләр. Всем, кто обладает информацией о местонахождении данного человека. Гаепләнүчене эзләү бара. Кемдә кем бу кешенең кайда икәнен белә, 02 яки 291 20 02 номерына шалтыратуны сорыйбыз. Тикшерү комитеты исә җинаять эше ачты. 2 яки күбрәк кешегә һөҗүм итү маддәсе буенча. В настоящий момент личность нападавшего установлена. Итүченең кем икәне билгеле. Хәзер оператив тикшерү эшләре алып барыла. Зыян күрүченең берсеннән пуля алынды. Ул ТТ пистолетыннан атылган була. Соңгы вакытта утлы корал белән бәйле чираклар ешая башлады. Бер аилә Әлмәттә бер ир-ат пистолет белән һөҗүм итте. Берничә көн элек исә Ульяновскида да 4 кеше гаиләне атып үтерделәр. Гаепләнелүче шулай ук Әлмәт кешесе булып чыкты. Бу нәрсә, криминал чиракмы әллә башка сәбәбе бармы? Хәзер моны барлык тикшерү органнары ачыклый. Кем икәнен белеп тә эзенә төшә алмау ул кеше качып йөри дип уйларга мөмкинлек бирә. Айзат Шаймарданов, Игорь Романов, Андрей Сентальцев, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Хәзер башка яңалыкларга һавадан тимер тәңкәләр кыйла, аяк астына төшеп бокаллар ватыла, җилкәдә яңа йолдызлар ялтырый. Казанның танк училищесында чыгарылыш кичәсе. Аны бүген 106 курсант тәмамлады. 5-сендә кызыл диплом һәм алтын медаль. Саубуллашу мизгелләрен Алия Хайретдинова күреп кайтты. Бу мизгелне танк училищесының 85-нче чыгарылыш курсантлары 4 ел ярым көтә. Аларны ерактан уктанып була, кулларында ак перчатка, күзләрендә шатлык катнаш моңсулык. 106 чыгарылыш студенты арасында 5-се кызыл дипломлы һәм алтын медальле. Бүген аларның һәрберсе Россиягә хезмәт итәм дип ант бирә. Служу России. Марсель Хафизов алдыңгылар рәтендә укуда да, спортта да беренчеләрдән булган егет бүгеннән лейтенант. Туган йортына ул нибары 15 тәүлеккә генә кайтып килә. 2 атнадан аны взвод командиры буларак Чечняның Борзой торак пунктында көтәләр. Понимаем то, что уже все уже. Мондый тулы составта бүтән күреше булмаячагын курсташларым белән аңлыйбыз. Безнең өчен нәкъ менә бу мизгел бик дулкынландыргыч. Аны сүз белән генә әйтеп бетереп булмый. Марсельнең шатлыгын бүлешергә туганнары да килгән. Кабатланмас мизгелләрне алар видеога төшереп калырга ашыга. Бик каты горурланам. Хәтта менә бүген аның 5 кенә курсан бетерделәр, диплом сатлышым, медальгә бетерделәр. Мен инде тагын да ышанам, ул үзенең
туры калыр. Дипломнар кулда погоннарны йылдызлар бизи. Бүгеннән Россия хәрбиләре сафы яңа кадрлар белән тупланды. Вам предстоит определять. Сезгә хәрби көчләребезнең иртәгесе көнен билгеләргә, аларның сынмас рухын ныгытырга, ата-бабаларыбызның горыф-гадәтләрен сакларга кирәк булачак. Кичәге курсантлар бүгенге хәрбиләр училищеның ишеген соңгы тапкыр ябып, туганнары белән берничә көн ял итәчәкләр. Аннан соң аларны Россиянең шикләрен сакларга җибәрәчәкләр. Алия Хәйретдинова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Халык ышанычлылары өчен катлаулы ел тәмам, әмма алда җиңелрәк булыр дип тынычланырга ярамый. Киләсе елга Татарстан парламентына сайлаулар көтелә. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин журналистлар белән башкарылган эшкә нәтиҗә ясап, киләчәккә бурычлар билгеләде. Үзе киләсе чакырылышта парламентны җитәкләячәкме, юкмы, бу сорауга Фәрит Мөхәммәтшин әлегә төгәл җавап бирмәде. Ел кануннары Дәүләт Советы өчен елның төп вакыйгасы нинди булуы турында Фәрүзә Мәҗитова. Хәерле көн, исәнмесез бөтенегезгә дә. Парламент тормышын яктыртучы журналистлар белән ел нәтиҗәсе турында сөйләшү традиция. Сорауларга күчкәнче Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт Советы өчен хәлиткеч вакыйгаларны атый. Мы превентивную работу с федеральным центром проводили по вопросам родного языка и государственного языка, по вопросам пенсионной реформы. Мәскәүнең Федерация Советында Татарстан көннәре елның зур вакыйгасы ди Фәрит Мөхәммәтшин. Сенаторлар хөкүмәтенә тәкъдим ителгән ЗЭГРСын төзекләндерү проекты яклау тапкан. Татарстан җитәкчесенә президент исемен калдыруны да Мәскәү түгел, республика халкы хәл итәчәк. Это слова не мои, это слова Владимира Владимировича Путина, который сказал: народ Татарстана сам должен решать этот вопрос. Ел буена 99 канун кабул ителгән 350 мәсьәлә каралган. Киләсе елга Татарстан парламентына сайлаулар узачак. Аның составы турында сөйләгәндә Фәрит Мөхәммәтшин һөнәри һәм тормыш тәҗрибәсе зур булган кандидатларга юл бирәчәкбез диде. Аксакал сәясәтче киләсе чакырылышта да парламентны җитәкләячәкме? Бу сорауга Фәрит Мөхәммәтшин әлегә төгәл җавап бирмәде. Готовы ли вы, есть ли у вас силы вступать в новую кампанию избирательную? Я не принял еще решение, честно вам скажу. Хотя, значит, коллеги мои все говорят, собирать в парламент одну молодежь, получится парламент, который без преемственности. Нужны жизненно богатые опытом люди. Дәүләт Советына халыктан 2740 мөрәҗәгать килгән. Алар белән Фәрит Мөхәммәтшин шәхсән танышып бара. Хәл ителгән мәсьәләләр күп. Нәтиҗәдә 247 рәхмәт хаты алынган. Парламентның комитетлары активлаша, эксперт советлары эшли, хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт оешмасы, яшьләр парламентының эше күренә. Парламентның төп вакыйгасы шул: халыкның, сайлаучыларның вәгазьләрен, теләкләрен безгә җиткергән, без аны аңлап караганда шуңар таянып эшләргә дигән. Фәрит Мөхәммәтшин бүген очрашуга китап алып килгән. Ул Казанның ретро машиналары турында. Волга 21 клубын ул үзе җитәкли. Укып чыгыз әле, вы много интересного увидите. В новом году всего вам удачи. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Ишенче көн тоташ кар ява. Бүген Татарстанда буран көчәйде. Синоптиклар фаразлавынча төнлә һәм иртән хәл тагын да катлаулана. Җилнең тизлеге секундына 15-17 метрга җитәчәк. Юлларда кар көртләре. Бу 3 тәүлектә 1 айлык норма явар дип көтелә. Карга күмелгән Казанны коммуналь хезмәт вәкилләре инде тәүлек дәвамында чистарта. Узган төндә башкалада 11000 тоннадан артык кар чыгарыла. Шәһәрдә 500-дән артык урам себерүче эшли, 633 техника хезмәттә. Көндезге 3тән соң транспорт бөкеләре башкалада 10 балга җитте. Артык ихтыяҗ булмаса, машина йөртүчеләрдән шәһәр читенә чыкмауны сорыйлар, җәмәгать транспортына күчеп утырырга тәкъдим итәләр. Яңа елда бурычлыларны ут һәм җылсыз калдырмаячаклар. Хөкүмәт йортында бүген шундый йөкләмә бирделәр. Бу бәйрәм көннәрендә татарстанлыларның иминлеген тәэмин итәргә тиеш. Яңа ел атнасында Татарстанның барлык ашыгыч хезмәтләре көчәйтелгән эш режимына күчә. Масса күләм чаралар меңләгән объектта үткәреләчәк, барысы да тикшерелә һәм контрольгә алына. Татарстанлыларны спиртлы эчемлекләрне күп кулланмаска, ут һәм фейерверклар белән дә сак булырга чакыралар, чөнки яңа ел бәйрәмнәрендә юл һәлакәтләре һәм янгыннар саны арта. Хәзер яңа елны фейерверклардан башка күз алдына китереп булмый, әмма алар белән бәйле фаҗигаләр килеп чыкмасын өчен салютларны билгеләгән җирдә генә арттырырга кирәк. Республикада шундый 440 урын булдырылган. Яңа елны диңгез ярында каршы алырга булдыңмы? Финляндия урманнарындамы, әллә Альп утрауларында?
туктауларындамы? Сәяхәтне ярты елда бозмас өчен суд приставлары бурычларың бармы юкмы икәнне алдан ук тикшерергә киңәш итә. Бу көннәрдә Татарстанның 200 меңнән артык кешесе чит илгә чыга алмаячак. Аларның 10 мең сум һәм аннан да күбрәк әҗәте бар. Бүген республиканың берничә шәһәрендә бурычларыңны белеш дигән мәгълүмати чара узды. Кайберәүләрнең гаҗәеп хәлләргә дә юлыгу турында Рания Абдрахманова. Ирина Давыдова гаиләсе белән чит илгә ял итәргә китергә җыена. Аңа кадәр бурычлары турында белешергә карар кылган. Аңлашылмаучанлыклар килеп чыккалаган иде ди. А меня вообще с девочкой еще путаются. Мин һәр вакыт бер кыз белән бутыйлар. Исем, фамилияләребез бер төрле. Аның бурычларын миңа язалар иде. Шуңа бу юлы киткәнче бурычым югына инанырга булды. Әгәр дә сез яңа ел бәйрәмнәрендә чит илләргә сәяхәт итәргә җыенасыз икән, аэропортка барып җиткәч кенә күңелсез очрак килеп чыкмасын өчен иң беренче эш итеп бурычларыгызны тикшерегез. Моның өчен Казан аэропортында бүген әйтик суд приставларына исем фамилияңны әйтүдә җитә. Моннан тыш әҗәтне суд приставлары федераль хезмәте сайтында һәм махсус кушымта ашата, теләсә кем үзе тикшерә ала. По приложениесенә керәбез. Анда эзлибез физическое лицо, эзлибез безнең регионны, Татарстанны, физик затны. Аның кире язабыз фамилия, имя, отчество һәм физик затны бурычлары чыга. Бүген шушындый ук акция Татарстанның Әлмәт, Чаллы, Түбән-Кама кебек зур шәһәрләрендә дә булды. Һәрбер кешегә исенә төшерү була бит инде ул. Түләүләре булса, әҗәтләре булса, менә минем әҗәтләрем юк, Аллага шөкер. Пришла по своим делам, поменять паспорт. Мин үз эшләрем белән паспорт алыштырырга килдем. Бер рәттән бурычларым турында белештем. Яңа елга чиста күңел белән керәм. Бик яхшы акция, үзеңнең бурычлар турында карап була, билеп була. Бүген Татарстанда барлыгы 220 меңгә якын кеше бурычлары аркасында чит илгә чыгып китә алмый. Әҗәтләрнең күбелеше ЮХИДИ штрафлары, салым түләүләре һәм кредитлар. Попасть под действие временного ограничения. Россиядән чыгуга вакытлыча тыю 30 мең сумнан артык бурычы булган кешеләргә кагыла. Әмма 2 айдан артык түләмәүчеләрнең әҗәте 10 мең генә булса да, шул исемлеккә керәләр. Алимент яки нинди дә булса җинаятькә бәйле рәвештә акча түләргә тиешле кешеләрне дә илдән чыгармаска мөмкиннәр. Быел әлеге хезмәт ярдәмендә халык 500 мең тапкыр әҗәтләрен тикшергән. Рания Абдрахманова, Андерсен Тальцев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Тәүлегенә 14 сәгать дәвамында моторлык тудыралар. Могут бегать вокруг, фотографироваться. Яшелзән районындагы чын гүзәллекне Руслан Хысынҗиновта күреп кайтты. Бер урында бер юлы йөзләгән кыш бабай. Бойдар сабасында олар парадка чыкты. Бу хакта безнең репортаж. Инвестициялар белән идарә итүгә игътибарны арттыру һәм скважиналарны яхшырак ремонтлау. Бу хакта Әлмәттә Татнефть компаниясенең Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге директорлар советы утырышында сөйләштеләр. Скважиналарны төзекләндерү өчен хәзер яңа технологиялар кулланыла. Эшне планлаштыру һәм аны алып бару тәртибе дә үзгә. Җыелышта компаниянең социаль юнәлешле эшчәнлеге дә каралды. Бу өлкәдә төп игътибар хезмәткәрләргә эшләү һәм яшәү шартларын яхшыртуга. Рөстәм Миңнеханов Татнефть коллективына рәхмәт белдереп, 2019 елда барлык проектларның тормышка ашуын теләде. Яңа елны энергетиклар рекордлы күрсәткечләр белән тәмамлый. Түбән-Кама ТЭЦ-ның җылылыкны эшләтеп чыгару күләме сәгатенә 18 миллион гигакалорийга җиткән. Бу 1985 елдан иң зур күрсәткеч. Шулай ук электр энергиясе буенча да алга китеш зур. Тулырак киләсе репортажда. Гади кеше өенә җылылык нәтиҗәле, ышанычлы һәм түбән тарифлар белән бирелергә тиеш. ТГК-16га нигез салганда Таиф компаниялар төркеме нәкъ шундый бурыч йөкләгән иде. Ел саен җылылык бирү күләме арта бара. Түбән-Кама ТЭЦ да искәрмә түгел. Выработка тепла станций. 2018 елны без җылылыкны эшләтеп чыгару буенча зур күрсәткечләр белән тәмамларга җыенабыз. Бу сәгатенә 18 миллион гигакалорий. Станциянең бөтен тарихында иң зур күрсәткеч. Казанның 3нче җылылык электр станциясендә дә югары күрсәткечләр. 406 мегаваттлы егәрлеге булган газ турбинасын урнаштырганнан соң күрсәткечләр 3 тапкырга арткан. За 11 месяцев 2018 года Казанская ТЭЦ-3... Соңгы 11 ай эчендә Казанның 3нче җылылык электр станциясе 4 миллиард 95 миллион киловатт электр энергиясе эшләп чыгарган. Узган ел белән чагыштырганда бу 35%-ка күбрәк. Бу саннар тагын да югарырак була алыр иде. Әгәр дә Татэнергия челтәренә җылылык энергиясын бирү кимемәгән булса, гәрчә ТГК-16ның тарифлары Татэнергиянең чыганакларына караганда 30%-ка чызрак. Айза Шаймарданов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы.
Казанның җәмәгать транспортында билет бәясен күтәрергә мөмкиннәр. Бу хакта бүген тарифлар буенча дәүләт комитетында махсус утырыш үтте. Автотранспорт предприятиеләре белән башкала хакимияте бәяне хәзергә 25 сумнан 28-гә кадәр арттыруны сорый. Моны инфляция, ягулык һәм җиһазларның кыйммәтләнүе белән аңлаталар. Тарифлар буенча комитет 27 сум итеп куярга тәкъдим итә. Моңа каршы булучылар да бар. Төгәл карарны соңрак барлык якларны тыңлап, санарны кабат тикшергәч кабул итәчәкләр. Түгел кабул ителгән карар түгел, түгел кабул итү карары предварительно шимбә көнне булачак. Яңа елга яңа транспорт белән Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте райондагы оешма бүлекләренең автопаркын яңарта. Быел гына 125 машина бирәләр, бүген тагын 57се республиканың шәһәр һәм районнарына юл алды. Машина йөртүче Зифар Гафаров шәһәрдәге газ идарәсендә инде 9 ел руль артында. Бүген яңа транспорт алучылар арасында ул да бар. Бу яңа машинаның өстенлекләре шактый ди. Газ ашлаган машиналар, курслары бик түбән инде. Экологически экономичный, во-первых. Әлеге транспорт барысы да диярлек газ моторлы. Моңа соңгы елда игътибар аеруча көчле. Оешмада кулланылышта булган 1176 техниканың 610 газга килгән. 2015 елда Татарстан белән Газпром арасында экологик яктан чиста булган газ моторлы ягулык транспортның үсеше турында килешү имзаланган иде. Эш шуның нигезендә башкарыла. Бүген 125 транспорт тапшырабыз. Монда хезмәт күрсәтү өчен барлык төр транспорт бар. Бу авария хезмәте, авыр техника, автобуслар, яңа сүндерү машиналары. Душа радуется, когда... Әлбәттә, бу вакыйгага күңелләребез сөенә. Безнең Газпром һәм Трансгазның мондый мөмкинлекләре булуы шатландыра. Материаллар, транспорт һәм механизмнар булу бик мөһим. Оешма киләсе елда да транспорт паркын яңартуны дәвам итәчәк. 100 дән артык автотрактор һәм 80 дәнә газ моторлы техника алачаклар. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казан зоопаркын яңа подрядчы оешма төзеп бетерәчәк. Бу хакта Казан мэры Илсур Метшин хәбәр итте. Моңа кадәр төзү эшләрен ПСО Казан алып бара иде. Шәһәр башлыгы сүзләренә караганда, бүген эшләрнең күбесе башкарылган. Тик подрядчы оешманың аны тәмамларга көче җитми. Сәбәбе ПСО Казан каршында футбол буенча дөнья чемпионатына стадионнар төзегән төбәкләрнең бурычы. Хәзер исә зоопарктагы эшләрне төгәлләүче подрядчыны инвестиция төзелеш баш идарәсе билгеләячәк. Исегезгә төшерәбез, зоопаркның ачылышы инде 5нче тапкыр кичектерелә. Сейчас уже на финишной прямой. Эшләр үзе финиш сызыгына якынлаша, анда хайваннар сатып алынган, кайберләре Африкада көтеп тора. Ачылу вакыты турында инде әйтеп тормыйм, чөнки подрядчы оешма тарафыннан ул күп тапкырлар яңгырады. Озакламый хайваннар үзләре без сезгә кайчан килик дип сөйләшә башламагае. Җәйгә зоопарк ачылыр дип өметләнәбез. Спортчылар медальләр өчен шатлана, балалар бүләкләр өчен сөенә. Татарстанның Динамо спорт һәм физик тәрбия җәмгыяте чыршы бәйрәме үткәрде. Яңа елны каршы алу тантанасы алар өчен икеләтә куанычлы. Безнең спортчылар Россия күләмендәге ярышларда беренче урынны яулаган. Җиңү шатлыгы һәм яңа ел кайфы белән сугарылган бәйрәмдә Илдар Сафиуллинда булып кайтты. Гадәттә зур ярышлар уза торган спорт залында бүген бәйрәм, яңа ел тантанасы гөрләй. Монда спортчыларның бәйрәм иткәне әллә каян күренеп тора. Чыгыш ясаучыларның барысы да югары физик әзерлектә. Естественно, ставим себе на год там призовые места в соревнованиях. Рождественский турнир вот у нас будет в Казани проходить, тоже планируем войти в четверку. В последних соревнованиях я завоевала первую медаль. Балаларга үрнәк алырлык шәхесләр күп монда. Наилә Гыйләҗева бу чарада дәрәҗәле кунак. Олимпия уеннары чемпионы бәйрәм көнендә яшьләргә файдалы киңәшләрен бирә. Я всем желаю, во-первых, здоровья, чтобы люди не останавливались на своих достигнутых целях и шли вперед. Мин бар кешеләргә дә иң беренче чиратта сәламәтлек телим. Әле балаларга да әйттем. Куелган максатларны тормышка ашырыгыз. Кайчак егылган вакытларда турып басып тагын алга барырга кирәк. Тормышның матурлыгын күреп яши белергә. Динамода шөгыльләнүче балалар яңа ел бәйрәмендә генә түгел, төрле ярышларда да җиңүләре белән сокландыра. Узып баручы ел Татарстан егет-кызлары өчен уңышлы булды. Задача дополнительно еще открыть несколько отделений в городе. Максатыбыз киләсе елда Казанда тагын өстәмә тэквондо бүлекләре ачу. Чөнки кызыксынучылар арта бара, әлеге спорт төренә игътибар арта. Айрым төрләрдән тыш безнең командаларда пьедесталда беренче урыннарны даими рәвештә саклап килә. Волейболчылар, чирәндәге хоккейчылар елдан-ел көчлерәк булуларын исбатлый. Встречаем Новый год, как всегда, с большими успехами. Мы заняли. Без һәр вакыттагыча яңа елны күтәренке кәефтә зур җиңүләр белән каршылыйбыз. Татарстанның Динамо җәмгыяте Россия күләмендә беренче урынны яулады. Бу уңыш инде хәзер традициягә әверелде. Алдагы елда уңышлы булыр дип ышанабыз.
Нәтижелер ясалды, бүләкләр тапшырылды, алдағы мақсатлар да билгеле. Яңа елда да һәр ярышта җиңү рухын саклап калырга кирәк. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Чаллының Азатлык мәйданында чыршы бизәде, бүген тантаналы рәвештә аның утларын кабыздылар. Бәйрәм рухы бар нәрсәдә. Яктыртылып торган фигуралар, трамвай тукталышларда, халык кышкы матурлык янында фотосурәткә төшә. Ә сәхнәдән тамашачыны биюче, җырчылар, хәтта цирк артистлары иҗади номерлары белән сөендерде. Азатлык мәйданындагы бәйрәм программасы халыкны 31 декабрь көнне көтә. Кичке сагать 10-да салют аттырачаклар, утлы шоуны, видеодискотека һәм биюләр дәвам итәчәк. 10 көндә 8 зур сын Яшелүзән районының Раифа монастыры янәшәсендә кар һәм боздан матурлык тудыралар. Туристларны зур паровоз, бака, тау, изге Николай скульптуралары каршы алачак. Яңа ел бәйрәмнәрендә Раифага килүчеләрне тагын нинди сюрпризлар көтә? Руслан Хысындинов репортажы. Анатолий Пашин иртәнге 6-дан эштә, ул 55 ел рәсем сәнгате, матурлык тудыру белән шөгыльләнә. Хәзер 8 скульптура өлгертергә кирәк. Иң мөһиме халыкка ашасын ди ул. При помощи простой лопаты. Без иптәшем белән гади көрәк ярдәмендә уникаль фигуралар тудыра алдык. Бу вакыт эчендә 5 пар бияләй таушалды, итек тә тишелә башлады. Художниклар 14 шәһәр сәгать эшлиләр. Бик, бизәклеләрне барсында мотор иттереп, бик мотор төнне җаналарыбыз алып барса да, шул чайникта паровозы да җанап торган була. Осталар берничә көннән эшләрне төгәлләргә җыена килгән кунаклар локомотив поездына утырып та крокодил янәшәсендә дә фотосурәткә төшәргә мөмкин булачак. Хотим сделать мастер-класс. Бу шәһәрчегендә мастер-класслар эшләячәк. Осталар кар белән бузда ничек гүзәллек тудырганын күрә ала. Әлеге эшне ювелир эше белән шын мәгънәсендә чагыштырырга мөмкин, чөнки боз кисәкләре тигез киселергә тиеш, алар ватылырга тиеш түгел. Соңыннан әлеге боз кисәкләреннән тау ясаячаклар, шул исәптән бака фигурасы да. Әлеге сыннарны карап, һәркем хозурланырга мөмкин. Аның өчен Раифага гына килергә кирәк. Яшелүзән районыннан Руслан Хысындинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бер урында бер юлы йөзләгән кыш бабай. Байлар сабасында аларның парады узды. Аны үзләре ясаган танк җитәкли. Әлеге чара инде 15 ел үткәрелә һәм аны Саба халкы аеруча көтеп ала. Чөнки биредә һәркем рәхәтләнеп ял итә. Төрле кыш бабай һәм кар кызларын, урман җәнлекләрен күзәтә. Парадны җәяүле кыш бабайлар башлап җибәрде. Аларга авыл җирлекләреннән атлар җигеп килгән геройлар кушыла. Ахырдан машиналы кыш бабайлар узды. Соңыннан алар бергәләп үзәк чыршыдагы утларны кабыздылар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Кичләрегез матур үтсен. Исән-имин булыгыз. ПАО «Казань-Оргсинтез» поздравляет всех с Новым годом! Спектакль на льду Илья Вербуха, Ромео и Джульетта. 8 января, Татнефть-арена. Гүзәл Уразова сезне туган көненә чакыра. 8 гыйнвар пирамида концертлар залында кызу булачак. Юбилярны котларга дуслары Фирдус Тямаев, Ришат Тухватуллин, Илсия Бадретдинова, әлбәттә Илдар Хакимов һәм башкалар киләчәк. Билетлар шәһәр кассаларында 0+. Шоу Марии Киселевой «Миссия Одиссей» с 29 декабря по 4 января. Ресторан «Дом татарской кулинарии» рад поздравить вас с новогодними праздниками и представить обновленное меню. Ждем вас ежедневно на Баумана 31/12. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Белкада шок каткыч көннәр. Шәшке тон 57 мең, мутон 7 мең, кайры тон 25 мең. Белка, Татарстан 7.
Дорогие мои ребятишки, приглашаю вас на новогоднюю елку волшебное зеркало Деда Мороза. Приглашаю всех к Корстам. С 21 декабря Казанский цирк представляет новогоднюю программу «В гостях у Деда Мороза». Телефон 222 57 58. В доме зябко, неуютно, даже чайник приуныл. У соседа все в порядке. Может, что-то ты забыл? Долг за газ вы накопили и платить вы не спешили. Если не оплачен газ, неприятности у вас. Газ отключат, пени начислят, отдых сорвется, кредит не дадут, арест на имущество ваше наложат, а может быть, даже его продадут. Опять подключиться? За плату, конечно. Не будьте беспечны, платите за газ. С 21 декабря Казанский цирк представляет программу «В гостях у Деда Мороза». Сезнең теләсә кайсы техника алу мөмкинлеге бар. Эльдорадода бу елның иң кулай бәяләре көтә. Эльда Сейл. Коточкыч зур ташламалар. Комплектында уен булган Xbox One S консолена 5000 сумлык ташлама. Эльдорадо кешеләргә отышлы. Күп профильле медицина үзәге «Эра», наркология, психиатрия, аноним рәвештә. Казан шәһәре, Восстание урамы 92. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа елга яңа аш бүлмәсе белән. Хыялыгыздагы аш бүлмәсен Данил Мастердан яңа елга 20% ташлама белән сатып алырга ашыгыгыз. Казан Восстание урамы 23-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә Баулы Аснакайда карлы 6 градус салкын. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада кар яучак. Температура 5 градус. Төньякта Минзәле, Әгерҗе Менделеевскида кар булу ихтимал. 6 градус салкын. Төньяк-батышта Орча, Кукмара, Балтачта кар көтелә. 5 градус. Болгар, Бош, Перәледә синоптиклар кар вәгъдә итә. 5 градуска кадәр салкын булачак. Үзәктә Чисте, Нурлатык, Субайда шулай ук карлы. Температура 5 градус салкын. Алда көннәрдә бераз гына суыта. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшырылган иганәчесе ОСМУ-12 компаниясе. Отышлы бәягә 1 һәм 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыгыз. Идел елгасы буендагы үзенчәлекле җылыту системасы булган кирпеч йортлар Приволжский трак комплексында. Карасыгыз килсә шалтыратыгыз. 561 08 81. Жилой комплекс «Приволжский» – это уютные квартиры с индивидуальным отоплением в экологически чистом районе Казани. Звоните 561 08 81. Башкалабыз Казанда кар яуып бетәчәк. 5 градустан 5 градуска кадәр салкын. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы югары 92%. Җирнең магнит кыртыныч. Юлларда шулай ук бозлавык һәм кар көртләре. Игътибарлы һәм сак булыгыз. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең хатырышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Алда көннәрегез уңышлы һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз.